15 июль Гали авылы. Кайттык, э, җомга көн. Менә Илдар племяшкада башланды мотор гына шулай, әлхәмдүлилләһ. Монсы нәрсә була, Илдар, бу ягы? Монсы нәрсә була? Тегесе нәрсә була? Яхшы. Федәләр, синме старший монда? Ә, ә, син по возрасту самый старший синме? Яхшы, яхшы. Ә бу абыйны что-то мин белмим, безнең авылныкымы соң ул? Минем кода була. Ә кайдан ул? Самара өлкәсеннән. Самара өлкәсеннән, әйбәт, әйбәт, әйбәт. Менә авылда шул дыңгыр-дыңгыр бензопилалар белән, балталар белән эшләгәч, әзрәк авыл яши дигән сүз бит инде. Авыл бетми дигән сүз. Бу әйберләр бит безгә бик тансык. Аллага шөкер. Кайсы бер авылларда уже авыл ташланган, яшьләр бер әйбер дә салмыйлар, бала тапмыйлар, авыллар үлә. Значит, бу признак жизни, Аллага шөкер.